Белгілі болғанша 2002-2010 еллар арасында Россия территориясында яшәгән татарларның саны 200 меңгә кимеде. Күп кенә галимнәр шул исәптән Мәскәү экспертлары, мәсәлән, академик Валерий Тишковның тануы буенча, бу кимүнең сәбәбе, бәлки төп сәбәбе, Башкортстанда яшәгән бер өлеш татарларның, алар 150-200 мең булырга мөмкин, исәп вакытында башкорт милләтенә кертеп язуында. Дөрес әйткәндә, бүгенге көндә дә ул күрше республикада айрым даирәләр, алар арасында академик галимнәр дә бар, политологлар да бар, бу экспериментны кабатларга ниятлиләр. Шуның өстенә Башкортстан җирлегендә айрым бер төбәктә яшәүче бик нык катнаш булган татар башкортларының туган телен, башкортларның төньяк көнбатыш диалекты дип игълан итеп, мәктәпләрдә, ул гадәттә андый катнашуларда бер генә мәктәп була, татар теле урынына башкорт телен кертергә тәкъдим итәләр һәм бу юнәлештә актив рәвештә пропагандалы баралар. Эш шулай дәвам итсә, татарларның саны тагын да кимергә мөмкин. Җитмәсә, гомуми демографик вазгыять та татарлар файдасына түгел. Бу мәсьәлә татар җәмәгатьчелеген бик нык борчый һәм безнең парламент моны контроль астына алырга тиеш дип саныйм һәм фәнни даирәләр белән, иҗтимагый оешмалар белән, депутатлар белән, масса күләм мәгълүмат чаралары белән берлектә координацион үзәк төзеп, оештырып, үзебезнең мәнфәгатьләребезне яклый торган хәрәкәт башларга тиеш дип саныйм. Шулай ук минем тәкъдим интернетны да максималь рәвештә безнең татар мөхите белән тулыландырырга кирәк. Безнең республикабыздагы дәүләт архивларында гасырлар буе тупланган кулъязмалар, фольклор, музыкаль фольклор, документаль нәфис фильмлар, спектакльләр саклана. Менә аларның эшкәртелгән, цифрлаштырган өлешләрен аеруча татар җыры сәнгатенә караган материалларны интернетка куярга кирәк һәм ул халык өчен ачык булырга тиеш. Һәм тагын бер мөһим тәкъдим. Исегездәдер, монда тәҗрибәле депутатлар да бар. 2002-2010 елларда нәкъ менә җан исәп вакытында безнең парламент махсус карар кабул иткән иде. Һәм шул карар нигезендә менә бу чараның әһәмиятлеген аңлатып, мөрәҗәгать язган иде һәм Россиянең бөтен субъектларына тараткан иде. Быел да ул чараны кабатларга кирәк, шул ук карарны кабул итәргә кирәк дип уйлыйм һәм шул менә бүгенге көн таләпләреннән чыгып, мөрәҗәгать язып, бөтен субъектларга таратырга кирәк дип саныйм. Һәм прошу протокольное поручение нашему комитету профильному разработать проект и написать обращение. Мин үткән сессияләрнең берсендә татар теленең мәктәпләрдәге аянычлы хәле турында сөйләгән идем инде. Әлбәттә, бер ни дә үзгәрмәде, киресенчә телебезнең даирәсе торган саен кысылагана бара. Менә тагын Татарстан прокуратурасының 28 январдагы 21/24/20 әмере белән, номерлы әмере белән мәктәпләрдә тикшерүләр башланган. Татарстан мәктәпләрендә бу тикшерүләр 6 февральдән 4 мартка кадәр дәвам итәчәк. Проверяют соответствие локальных актов школы, определяющих языки образования федеральному и региональному законодательству. Хикмәт нәрсәдә? Нигә мондый эзексез тикшерүләр? Минем белүемчә, мондый хәл Башкортстан белән бездән кала бер генә милли республикада да, өлкәдә дә юк. Инде сезгә хәзер бер татар теле укытучысының Солнце мәктәбе директоры Павел Шмаковка язган хатын укыйм. Мин аны интернеттан алдым. Здравствуйте, Павел Анатольевич. Мне хочется узнать, как в вашей школе обстановка насчет татарского языка. Я 33 года работаю в школе и такого издевательства, наверное, уже не выдержу. На днях нам велели менять рабочие программы. КТП, кто не знает, это календарный тематический план. То есть выезжает прокуратура по школам и будет проверять, правильно ли составлены наши документы, которых приняли в августе под росписью директора завуча. Это еще не все. Надо переводить и темы, и домашние задания в электронном журнале. Надо будет переделать образовательную программу, заявление родителей и так далее и тому подобное. Мы уже по состоянию здоровья это не выдержим. Теперь предстоит нам огромная работа. Я уже не знаю, к кому обратиться. Как вы считаете, правильно ли это? Неужели никто не может нас защитить хотя бы в этом? Во всех школах Татарстана хаос. Учителя татарского языка не успевают физически готовиться к урокам, заниматься с детьми, а переписывают рабочие программы КТП. Как вы считаете, это правильно? Это законно? Извините, пожалуйста, у вас своих проблем полно. Просто душа разрывается. Никто не хочет слышать и помочь нам.
В деревнях детских садах обязывают 3 дня из 5 неделю говорить с детьми только на русском языке. Татарским воспитателям с татарскими детьми в татарском селе и садике. Как итог, от маленьких детей в татарском селе не слышно татарские речи, говорят только на русском. В этом письме ключевое предложение, я уже не знаю, к кому обратиться. Будь жан ауазы. Әлігі оқытушы бір кімнен бір нендеде ярдам кетмей, өзі кебек гади бір оқытушыға зарыңғына түге. Чөнки 2 ел элек һәм хәзердә мәктәп директорларынан фақат Павел Шмаков кына татар телен яклап сүз әйтә алды. Бу җәһәттән телебезне яклый, саклый алмада үз гаебебезне дә инкар итеп, продлите на минуту. Сездән кайчандыр КПССның Татарстан обкомын җитәкләгән Семен Игнатьевның сүзләре искә төшә. 1958 елның 28 апрелендә татар мәгарифенә багышланган пленумда ул булай дигән. Мне стало страшно, я впервые за все время работы в национальных республиках, сіз аны білесіз, ол дәулет именділігі мұнша нарком болған кіші, аңаршы Өзбекстанда, Беларуста бізге келгенше, Беларуста, Бурятияда, Башқұртстанда іштеген, түрки тілдерді якшан аралашқан. Так вот, я впервые за все время работы в национальных республиках встретился с таким положением, как здесь. Неуважение к родному языку, отсутствие поддержки его, плохая работа по его развитию, совершенствованию, руководящие кадры стесняются говорить на родном языке, даже когда обязательно надо. Цитаты тамам. Шунысын да unutmayık. Bu yıllarda әлі татар балаларының 50% үз тілінде білім алған. Ол кеме бара Октябрь революциясынан соң. Бүгін енді татар мәгарифе деген сөздің kullanу үзі күлке. Қазір қайыр нинді күлке. Отырып еларға керек. Мен аңлайым. Қазанда ешқан бір мәгүлім тіркім мәктеплерден татар тілін бітімней қуып шығару тұрында қияллана. Мәскеуге даими шикаятлар яза. Андаларға құлақ салалар. Бізге зарланып отырдан не файда? Мәскеу үз әйтміші күз яшьләріне ашанмай. Бір атналік Россия Федерации президенті Владимир Путиннің конституцияға түзетмелер кіртуінше іші тіркім білән ұшырашу вақытында Беспалько деген біреу Гамальдағы конституцияның 68-ші маддәсіне түзетме кіртірге тәқдим етті. Хәтерегездәдір, анда республикалардың өз дәүләтлеләрен Гамальға қою хукукы турында сүз бара. Хаман шул наряду деген сүз ішләрін пышыра. Янәсе қайбір республикаларда, мұнда енді біздің республиканың күзеттулары яшырын батырын түгіл, аны параллельно деп түгіл, вместо деп аңлайлар екен, янәсе. Үз тілдерін кішілерге кішілеп тағарға ұмтылалар екен. Анда ұшырашу мұның материалары бар, оқырсыз. Балабызға атнасына 2 дәріс болса да туған тілін оқытсағыз иде деп гариза язып, шул мискінлікке риза бәхил болып, нешік башқаларға тіліні тағып болсын. Ләкин шынбарлық бұл ұшырақта аларына қызық сындырмай. Әлігі шырашуда енді 500-ден артық сәтмелер тәқдим етілу турында да етілді. Қазір мағайын ол 1000-нен де ашқандар. Аларның барысында конституция кірту мөмкін түгіл әлбәтті. Ләкин бізні федерализмнің асылына яны тұрған сәтмелерінің тәқдим етілуі, ішші тіркімнің көпшілігі тарафынан құплануы битараф қалдырмасқа тиіш. Хәтті преамбуланы өзгертірген ұмтылушылар бар. Мұның үші қая барып шығачағы әркімге белгілі. Алардың қиялы әлбәтті Милли Республикаларының қачару. Ішші тіркім ішінде қатнашушы рейсі Шарит Мөхәммәтшінің әрдайым федерализм принципларын яқлап шығыш жасауын біз білеміз. Бүгін де ол Мәскеуде. Ләкин один поле не воин дейлер анда. Менімше Татарстан Дәүләт Советіда федератив мөнәсәбәтләргә хилафлык китерә торган тәкъдимнәргә каршы үз сүзен издереп әйтергә тиеш. Ул мөнәсәбәтләр шундукта юк дәрәҗәсендә булса да, тип законда һичшиксез калырга тиеш.